Барыңызға да хайырлы күннәр. Мындағы ижады күренешкә игътибар итмәгез, творческий беспорядок дип әйтәбез. Менә 2 коробкамны ачтым. Әле тагын ачылмаган 2 коробкам бар. Тиз генә алга кайтыр алдыннан менә 2 коробкамны ачып сезгә күрсәтергә булдым, чөнки аларны беренче чиратта таратып бетергә кирәк. Нәрсәләр заказ бирдем соң мин? Менә хәзер мин сезгә күрсәтеп китәм тиз генә. Капрон колготкалар алдым. Бездәге капрон колготкалар турында инде бик күп сөйлиләр. Алар безнең бик шундый легендар дип әйтик инде. Менә шундый төсен алдым. Бу кофейня дип атала микән инде, мондай кофейня була инде, ялгышмасам. Шундый бик матур төстә инде ул. Алдым кара төсен. Буларга менә шундый кызык итеп реклама ясыйлар әле. Эченә бәрәңге тыгалар, яшә суган тыгалар, турып карыйлар. Колготки җыртылмый, беләсезме, кызлар? Шул галәмәт, теге прочный, әйбәт инде менә. Йыртылмый торган колготкалар бик озак кия торган. Шуңа күрә алыгыз моны. Аларның бәясе дә кыйммәт түгел. Мин әле аны ялгышмасам скидка белән 100 ничә сумга гына алган идем. Булай каталог бәясе белән 229 сум тора. Булай ялгышмасам карарга кирәк әле. Аны кемгә кирәк, кызыксынсагыз әйтә алам. Салфетка заказ бирделәр. Бу инде безнең тәрәз юырга, көзгеләр юырга бик әйбәт. Үзем дә һәр вакыт кулланам. Бик ошый миңа. Әле ул наличиедә булмый, бетеп тора, алып торалар. Шул галәмәт менә ажиотаж бу, хиты продаж дип әйтик инде урыслатып. Көзгеләрне сөрткәндә бик әйбәт. Мин рәхәтләнеп кулланам чыннан да. Менә тәрәзәләр юа башлыйбыз тиздән. Башана инде монда. Җыештырулар. Менә шундый крем заказ бирдем. Бусын мин кухняны җыештырганда кулланам. Гарнитурлар сөрткәндә, гомумән аннан соң менә авылда тәрәз төпләре бит инде шулай кураланып килә. Яхшыгына убыркы ясап алганда, шуның белән дә сөртеп алам мин. Гүл астында кала инде күбрәк штыгы. Тәрәзәләрнең сөртәбез инде. Гүл куелган урыннарын. Аннан соң менә шундый кондиционер алдым. Мин бик яратам. Бу шундый экономичный, әз генә салырга кирәк моны. Кер юганда порошок белән бергә кулланам. Менә шундый порошок белән. Гипераллергенный алар, кулларымны да бузмыйлар, шундый әйбәт. Һәм ванна юарга менә шундый әйбәт средство. Шулай ук менә шундый парфюм, бусын инде бүләккә дип алдым. Монысын инде заказга бирделәр. Бу безнең карандаш. Күз өчен бу. Шундый карандаш. Һәм менә шундый освежителләр заказ бирделәр. Освежителләр шундый кичкенә генә. Менә шундый парфюмга скидка иде безнең. Шундый парфюм. Бу бик шундый исәнең кызлары галәмәт, императрицага ошаган, бик ошый миңа, Dolce & Gabbanaга ошаган. Менә шундый шампунь монда әле кырыен әзрәк эләктергәнмен дә. Шампуньны инде коллегам заказ бирде. Шампуньны бик ошагандый, инде икенче тапкыр заказ бирә ялгышмасам. Кем өченче инде менә бу кремны да икенче тапкыр ала инде. Омолаживание дигән крем ди, ой, ошады ди. Башка крем дә кулланмыйм ди, шуны гына алам ди. Мәйтәм бик күп бит инде бездә шундый фаберлектә бит инде кремнар төрле була. Ул менә ничектер һәр вакыт шуны сайлый. Кремнар дигәндә менә иң әйбәт кремнар бүгенге көндә менә фаберлектә яңа чыккан кремнар менә шушы Pantene белән дип әйтәм кызлар, чөнки безнең кулларыбыз һәр вакыт кибә. Һәм менә бу кремнар шул кадәрле йомшак. Менә куллар шушы кремнан соң чыннан да шундый эластичный булып кала инде, менә шома булып кала. Бик ошады миңа бу крем. Хәтта минем әйткәнем дә бардыр инде. Менә кайнанам да алган иде, күптән түгел генә. Ул да инде бик мактанып килде. Менә ди авылга да кайттым ди. Менә кәшкә бирдем ди, рәхәтләнеп ул сөртә ди. Менә эштә дә әле менә инженерлар заказ бирде. Менә ир-затларыбыз да бик рәхәтләнеп куллана бу Pantene. Исе дә юк. Шундый әйбәт кенә ул. Һәм кызлар шундый бер шундый заказым бар әле. Шундый зур дип әйтим минем яны. Шундый прям тутырга да кызык. Бу безнең менә утырганда утыргычка куер өчен бик уңайлы, бик менә шундый файдалы бу. Менә сиденье с наполнителем из лузги гречихи дип атала. Эффект микромассажа, ортопедический эффект, эффект тонизирования, гипераллергенный, гигиеничный дигән күрдегезме? Менә монда тезеп төшкән. Бу бик файдалы әйбер инде. Менә һәр вакыт безгә сәламәтлегебез турында уйларга кирәк инде. Һаман куабыз, дөнья куабыз, менә әзрәк үзебез турында уйларга кирәк. Менә шундый шәп заказ булды әле бу. Шундый әйберләр алырга кирәк үзебезнең сәламәтлек өчен дип әйтәсе килгән инде.
Менә шундый бәләкәй заказ, буларны инде тиз генә тора да бетерергә кирәк, ә калганнары инде соңрак. Рәхмәт минем белән булганыгыз өчен. Минем белән калыгыз. Пока-пока.